Метрей башлангыч мәктәбенең 3нче сыйныф укучысы Рүзәл Шәрифуллин 2нче ел рәттән укучының мәдәни көндәлеге бәйгесендә җиңү яулый. Быел ул Мөслим лицейының 4нче сыйныфында укучы Ойсылу Исхакованы да проектта катнашу серләренә өйрәткән. Укучыларның икесе дә җиңү яулап Казан шәһәрендә үткән президент чыршысында катнашты. Мин әлеге проектта 2 ел катнашам. Мин быел президент ялкысында булдым. Мин беренче тапкыр катнашам бу конкурста. Миңа бик ошады. Без Мөслимнең паркларында, музейларда, китапханәләрдә йөрдек. Мәктәптән кайту белән сайтка постлар яза идем. Киләчәктә конкурсларда актив катнашачакмын. Бәйгедә катнашучы башлангыч сыйныф укучылары ел дәвамында төрле мәдәни чараларда катнашалар. Музейларда, китапханәләрдә булалар, истәлекле урыннар белән танышалар. Алардан алган хис-тәэсирләрен, фотоларын махсус порталдагы көндәлекләренә теркәп баралар. Балаларга аларның әти-әниләре дә ярдәм итә. Төрле җиргә барганда инде иң мөһиме шушы укучының мәдәни көндәлеген онытмаска. Аның белән төрле җирләрдә фотога төшеп, аннары шул фотоны сайтка урнаштырып, һәм инде 5 җөмләдән яки күбрәк җөмләдән торган пост язарга. Чыннан да инде бала моны үзе генә булдыра алмый, әти-әнинең ярдәме кирәк. Бала шул сайтта утыра һәм башка балаларның постларына лайклар куеп, аларга комментарийлар яза. Күбрәк пост куйган саен баланың инде шансы арта дип әйтәм инде. Әлеге проект 2014 елдан бері эшли, һәм без әлеге проектта гаиләбез белән шул чордан катнашабыз. Ул вакытта мин иң мәдәни әти-әни номинациясында җиңү яулаган идем. Хәзер исә 2 этаптан торган конкурста катнашып, мәдәни көндәлекнең әти-әниләр комитеты составына керү бәхетенә ирештем, һәм без әлеге комитетта балаларның эшләре белән танышабыз, аларның эшләренә бәя бирәбез һәм әлеге проект алга китсен өчен Мәдәният министрлыгына булышабыз. Ел саен берничә этапта үткәрелүче укучының мәдәни көндәлеге бәйгесе республикабызда инде 8нче ел үткәрелә. Бу проект үзенчәлекләре нәрсәдән гыйбарәт соң? С 2014 года многие дети, ребята, стали участниками данного конкурса. Конечно, хотелось бы, чтобы больше детей нашего района участвовали в данном конкурсе. И, естественно, без помощи родителей это невозможно. Потому что надо зарегистрироваться на портале, и нужно овладеть нужной информацией. Без помощи взрослых детям это не под силу. Можно обратиться за помощью к нам, в Центральную детскую библиотеку. Мы обязательно все подскажем. Киләсе елда районыбыздан җиңүче балалар саны артсын иде. Кичкенә чагыннан ук мәдәнияткә тартылган бала матурлыкны күрергә өйрәнеп үсәчәк. Мондый кешенең күңелендә һич кенә дә усаллыкка һәм начарлыкка урын булмас дигән ышаныч бар. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.